Исәнмесез эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олга таба койбер темалар турында. Шоллы мәктәпләренең берсендә 7-нче сыйныфта укучы 2 кыз сугышкан. Нинди профилактик эш башкарылачак? Азатлык мәйданында яңа ел чыршысының каркасын урнаштыруга керештеләр. Шоллылар бу хакта нәрсә уйлый? Шоллы мәктәпләренең берсендә 7-нче сыйныфта укучы 2 кыз сугышкан. Моны күп укучылар күргән. Аларның кайберләре барысында телефонга төшергән. Кадрлар телеграм каналларының берсенә эләгә. Нинди профилактик эш башкарылачак? Бу турыда алдагы материалда сөйләрбез. Бу видеолар социаль челтәрләрдә тиз таралды. Кадрларда 7-нче сыйныфтан 2 кызның бер-берсенең чәчләренә ябышып идәндә шуулары, аяклары белән тибәргә тырышулары күренә. Шул ук вакытта беркем дә аларны айырырга ашыкмый. Яшүсмерләрнең берсе килә, ул да исә суга. Мәктәптә хәзерге вакытта эшке тикшерү үткәрелүен аңлаттылар. С родителями девочек мы встретимся в субботу, потому что они не могут встретиться в другое время из-за своей занятости на работу. И тогда более подробно будет этот инцидент рассмотрен. Естественно, инцидент вопиющий, и, естественно, и работа будет проделана по профилактике данного правонарушения, и непосредственно работа с этими девочками. Шулай ук мәктәптә мондый сугышларның элек булмавын билгеләп үттеләр. Бу хәл тәнәфес вакытында булган. Математика укытучысы кычкыру тавышлары ишетеп коридорга чыга һәм кызларны айыра. Хезмәткәрләр хәбәр иткәнчә, кызларның берсе дә җитди җәрәхәтләр алмаган. Мәктәп укучыларының әти-әниләре мондый хәлне игътибарсыз калдырырга ярамый дип саный. Если они в школе, значит, большое внимание должно, наверное, уделяться таким детям, как-то прорабатывать такие ситуации, что не должно быть, наверное, жестокости. Мәктәптә балих булмаганнар эшләре буенча хезмәткәрне җәлеп итү штаб үткәрү планлаштырыла. Сугышуга нәрсә сәбәп булган, нинди нәтиҗәләр булыр, барысы да тикшереләчәк. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шоллыда парковка урыннары мәсьәләсе кискен тора һәм алар тагы да азрак калып бара. Мондый проблема белән безгә редакциягә автомобильчеләр мөрәҗәгать итте. Алар шәһәрнең беренче балалар һәм яшьләр иҗат сараенда тәрбияләнүчеләрнең әти-әниләре. Эш шунда ки, бушлай машина кую урыннан туфрак салынган. Аның урынында түләүле парковка төзелә. Эшләр җәй көне балаларның каникуллары булганда башлана. Туларак хәбәрчебез материалында. Роза Миңнеханова үз машинасын Ягулык солы станциясе янында калдырырга һәм шуннан шәһәрнең беренче балалар һәм яшьләр иҗат сараена барырга мәҗбүр. Ул балаларны дәрескә атнага 5 тапкыр китерә. Элек проблема булмады, бушлай машина кую урыны коткара иде ди Шоллыла. Машина куярга урын булмаудан интегеп бетәбез. Чөнки берничә сәгать алдан килеп булмый бит инде. Занятиялар башланырга ярты сәгать кала киләбез. Атна ахырларында машина күп булу сәбәпле, чөнки ГЦТда мероприятиялар күп үтә, шәһәрдән кешеләр күп йөри торгандыр күрәсең, монда машина куярга урын булмый. Без машина куярга урын таба алмыйча интегеп бетәбез. Автомобильчеләр дәгъва белдерә. Аларның сүзләренчә, бушлай парковканы кире кайтарырга, түләүле парковка территориясын алырга кирәк. Чөнки монда иҗат сараеннан тыш янәшәдә 6-нчы музыка мәктәбе дә урнашкан. Ата-аналар балаларын дәрескә алып киләләр, машиналар күп, шуның аркасында бөкелләр дә барлыкка килә. Люди собираются, что-нибудь, какое-то мероприятие, то машин много. Ставить машин некуда, можно так сказать. Парковочных мест в городе вообще катастрофически не хватает. Для автомобилистов места нету. То есть это не учитывается. Абсолютно. Машиналарны кую өчен урыннар җитмәү проблемасы август аенда ук барлыкка килә. Шоллы халкы уку елы башына мәсьәлә хәл ителер дип өметләнә. Ишек алдында ноябрь, әлегә кадәр проблема хәл ителмәгән. Түләүле парковка әле реконструкция стадиясында шлагбауны монда урнаштырга гына җыеналар. Нет еще такого конкретного ничего. Вот когда сделают, шлагбаум поставят, видеокамеры, тогда уже будет как ясно все. Виктор Колесников сүзләренчә, түләүле парковка автомобиль сөючеләргә айга 1000 сумга төшәчәк, ләкин чаллылар түләргә риза түгел. Шуңа күрә бушлай машина кую урынын кайтару өчен көрәшәчәкләр. Лилия Гатина, Яна Вальдиули, Нарсултанов, яңалыклар. Ремонт эшләре кайчан тәмамланачак? Бу сорау 39-нчы комплекста яшәүчеләрне борчый. Аларның сүзләренчә, җәй көне аларның йортлары янындагы территорияны казып бетергәннәр. Җылылык трассасын ремонтлау башлана. Шоллы халкы көзгә кадәр барысы да тәмамланыр дип өметләнгән. Ләкин әле һаман бу мәсьәлә хәл ителмәгән.
Урынга минем хезмәттәшем Айзилә Шаймөхәмәтова чыкты. Рәис Әхмәдиевнең тәрәзәсе казылган чокырга карый. Аның сүзләренчә, бу күренешне бузып кына калмый, ә җәяүлеләр өчен уңайсызлык та тудыра. Чөнки тротуар уртасында чокыр казыганнар. Кешеләргә агач такталар яки юллар буенча йөрергә туры килә. Йөрергә җайсыз, менә коляска белән балалы хатыннар юлга чыгалар, юлдан үтәләр. Машина йөреп тора. Монда йөрергә юл юк бит инде хәзер, ничек йөрисең менә? Велосипедлар белән монда чыгалар юлга, машина таптап китергән мөҗин. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, ремонт эшләре җәй көне үк башланган. Барысында эшләгәннәр, әмма урынны тәртипкә китермәгәннәр. Монда чүпчар белән капчыклар ята, куаклар үсә. Загородили давно уже, и никто не работает там. Даже, наверное, месяца 2 еще ведь очень тепло было. Неудобно, скользко же, подскользнуться можно. Вот когда скользко по дороге проходим, а здесь машины ездят, здесь машины стоят. Башкарма комитетта ремонт эшләрен тәмамлауның төгәл сроклары билгеләнмәгән. На данном участке ведет работы компания НЧТС. Заключен договор с подрядной организацией. Сроки выполнения работ до конца текущего года. Территория будет ограждена. Обходные пути также будут обустроены. Приносим извинения за временные неудобства. Шолу халкына исә әлегә бер генә нәрсә кала. Сабыр булырга һәм бу елны үткәндә шулай ук сак булырга. Айзилә Шаймөхәмәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Озатлык мәйданында яңа ел чыршысының каркасын урнаштыруга керештеләр. Бәйрәмнең төп атрибутын ноябрь башында ук җыя башладылар. 30 метрлык гүзәл чыршы быел да шәһәр халкын һәм кунакларны сөендерәчәк. Бәйрәм атрибуты өчен иртә түгелме? Чаллы халкының фикерен тулырак безнең сюжетта ишетерсез. Яңа ел гүзәлен җыю металл конструкцияләр урнаштырудан башлана. Аннары эшчеләр әйтүенчә, чыршы аяклары куелачак. Соңыннан инде бу матурлыкны йолдызлар һәм гирляндалар белән бизәргә планлаштыралар. Без чаллылардан яңа елга әзерлек иртәрәк башланмадымы дип сорадык. Я считаю, это поднятие духа нас, людей, живущих здесь. Мне так кажется. Пока не сделают, долго же делают они. Нормально, я думаю. Пока сделают, как раз к Новому году. Чаллы халкының күпчелеген бәйрәм якынлашуы шатландыра, әмма чыршыны урнаштыру урынын яратмаган кешеләр дә бар. Там каждый год делают, и там все время низины, что ли, все время вода стоит. И тут тоже вода стоит весной. Что-то неправильно как-то немножко сделали. Дорогу надо было приподнять маленько. Эшчеләр әйтүенчә, быел чыршы бизәлешенең дизайнын үзгәртергә планлаштыралар. Элек гирлянданы түгәрәк буенча әлгән булсалар, быел 12 яктылык нурлары ясарга ниятлиләр. Алар 12 айның символы булачак. Айзилә Шаймөхәмәтова, Яна Вальду, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Успей купить куртку или пуховик за полцены. Весь ноябрь скидка до 50%. Магазин «Сибиряк», проспект Мира, 12А, остановка Медгородок, 9-й комплекс, 12А. Продсклад «Победа». Пломбир с печеньем шоколадной глазури с арахисом 39,90. Мини-круассаны с шоколадом «Монтиоса» 97 рублей. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чевыча, красная икра, белорыбица – все от производителя. С 13 по 18 ноября. ТЦ «Грин», первый этаж. Остановка «Глобус». Снежный переполох в торговом квартале. Совершай покупки от 5000 рублей. Регистрируй чеки в мобильном приложении, копи баллы и получай подарки. Условия, места, сроки проведения, количество призов, сроки, места и порядок их получения указаны на сайте tkmal.ru. Категория 12+.